Шығарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Һәр атнаның пәнҗешәмбе көннәрендә татар халык уеннарына һәм биюләренә багышланган Хәрәкәттә бәрәкәт проекты уздырыла. Биргә килүчеләр татар бию хәрәкәтләрен өйрәнеп кенә калмыйча, татар халык уеннары музыка уен кораллары белән дә таныша алачак. Дәресләр кичке 6-да башлана. Иң актив катнашучыларны бүләкләр көтә. Теге елдан башлап без менә бер майданчыкка төпләнеп, татар биюенә багышлап төрле чаралар үткәрәбез. 17 июнь көнне Тинчурин театрында «Сүнгән йылдызлар» спектакленә рәхим итегез. Әлеге спектакль татар халкы сугыш, кайгы һәм шатлык турында. Галиәскәр Камал театрында шимбә әтәшмәгән читәнгә, якшәмбе бию пәрие спектакльләр куела. Шимбә көнне Габдулла Кариев театрында «Ал җилкәннәр» спектакле булуы көтелә. Асол белән Грей хикәяте Кариев театры сәхнәсендә гадәти булмаган форматта тәкъдим ителә. Тамашачы үзе дә спектакльдә катнашучыга әйләнә. Зал диңгезгә әверелә. Сәхнәнең үзенә кирип, сәхнәдә алар тамашачылар гына түгел, алар үзләре шушы диңгездә яшәүче, диңгез кырыенда яшәүче шәхесләргә әйләнәчәк. Шаулы театрында мәхәббәт турында бәян иткән «Бик сагынсаң» әгәр спектакле уйнала. Яшьләрнең уен көлке, моңлы һәм шаян җырларга төренгән, тамашасы яратуның төрлелеген чагылдыра. Быел бик татар философы, күренекле педагог, дин белгече Габдрахим 30 имәнинең тууына 260 ел. Шул уңайдан Казан Кремле музейында күргәзмә ачылды. Биредә кунаклар күренекле шәхеснең шигъри кулъязмалары һәм дини фәнни хезмәтләре белән якынрак таныша ала. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.